Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Татар халкының легендар улы, ялкынлы революционер, хәрби язучы Шамил Усмановның тууына 125 ел тулып килә. Без Татарстан радиосында эшләүчеләр һәм күп санлы тыңлаучыларыбыз өчен аеруча якын, кадерле кеше. Чөнки Татарстан радиосының дөньяга яралуы иң беренче чиратта аның исеме белән бәйле. Нинди дә булса яңалыкны башлап җибәрү өчен 1000 төрле бюрократик киртәләр үтәргә, 40 түрәне күндерергә кирәк бит әле. Радио оештыру өчен җанын бирердәй булып йөргән Шамил Усмановка да әнә шундый каршылыкларны җиңеп чыгарга туры килә. Ул үз тирәсенә тугрылыклы фикердәшләр туплауга ирешә. Һәм 5 ел көрәштән соң 1927 елның ноябрендә ниһаять Татарстан радиосы дөньяга аваз сала. Шушы тарихи көннәр турында композитор Җәүдәт Фәйзи истәлекләреннән бер өзек тыңлыйк. Аны Илдус Әхмәтҗан укый. Казанда да радио тапшыру станциясе ачылачак дигән хәбәрләр күптәннән таралган иде инде. Менә ул көндә килеп җитте. Октябрь революциясенең 10 еллык бәйрәме көнендә Казан радиосы да эшли башлады. Дулкынының узынлыгы 750 белән 800 буласын алдан сорашып белгәнгә, радио алгычымны шул диапазонга көйләп куйдым. Менә бер заман слушайте, слушайте. Тыңлагыз, тыңлагыз. Говорит Казань. Казан сөйли. Казан сөйли. Сынау тапшыруын тыңлагыз. Сезне кадерле иптәшләр, Бөек Октябрь социалистик революциясенең 10 еллыгы белән тәбрик итәбез дигән сүзләрне ишеттем. Йөрәк ярсый, күңел дулкынлана. Үземне үзем онытып, ишектән радио Казан сөйли дип кычкырдым. Өйдәгеләр бүлмәгә керделәр. Башлар колак телефоны тирәсенә җыелды. Тәбрикне берничә мәртәбә кабатладылар. Әтием бик зур игътибар белән тыңлаганнан соң, "Молодец, Шамил Усманов, булдырды бит йөри торгач" дип бүлмәдән чыгып китте. Котлау сүзләреннән соң безне ничек ишетүгез турында хәбәр итегез. Адресыбыз Казан радиоцентр. Тиз көннәрдә Казан радиосы үзенең тапшыруларын даими алып барачак. Сезне тагын бер мәртәбә бөек бәйрәм белән тәбрик итеп, тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Хушыгыз иптәшләр. Эфирда яңа очрашуларга кадәр дигәч, сызгыруга охшаш тавышлар ишетелде дә Мәскәү сөйли башлады. Нинди тарихи көн! Октябрьнең 10 еллыгында татар халкы да дөнья киңлегенә эфирга чыкты. Безнең радио фондында Шамил Усмановның кызы Айсылу Сагайдак белән әңгәмәнең язмасы саклана. Ул кызыклы язмыш. 1937 елда Сталин төрмәләрендә харап булган фаҗигале тәкъдир иясе Шамил Усмановның якты образын тулырак күзалларга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. 1997 елда тасмага язып алынган әңгәмәне шагыйрь радиобызда әдәбият сәнгать тапшырулары редакциясенең баш мөхәррире булып эшләгән Улпатзат Әхмәт Рәшит алып барган. Менә сезнең "Глазами памяти" дигән китабыгызда радионың ничек оештырылып җибәрелүе турында аерым бер бүлек бирелгән. Сез анда бик тәфсилләп язгансыз. Мин ул вакыт инде бер 5-6 яшьлек бала идем. Ул радио төзүнең башыннан ук менә хәзер исемә килеп төште. Әтием мине велосипедка утыртып Нойковский дачаларга алып бара иде. Анда бик зур мачталар бар иде. Анда кечкенә генә студия ясаган иделәр. Шунда җырчылар килә, гармончылар. Мине 1-2 мәртәбә шунда алып барганы бар иде. Шул хәтеремдә калды. Аннан соң безнең өйдә штаб-квартира шикелле бер нәрсә булып чыкты радионың. Чөнки безгә килеп чыга иделәр бөтен радио төзүчеләр.
Ул техник Забиров бар иде, бик яхшы Хәмит абый, Заһид абый Мишкин. Беренче дикторларда безгә Исмәгыйль абый Усманов килә иде. Ул да Усманов иде. Шуның өчен аны айырыр өчен аны кечкенә Усманов дип йөртәләр иде. Шамил Усманов бит инде ул бик зур язучы да, ул чорда бит инде аның белән бергә әдәбият мәйданына баскан зур кешеләр бар. Әйтик, шулук Гадел Кутуй, шулук Такташ, шулук Туфан, Кавы Нәҗми әйтик. Алырак bunlardan Галимҗан Ибраһимов, Кәрим Тинчурин һәм башкалар. Менә алардан кайсы белән аралашырга ярата иде. Сөйләгән вакытында ул күбесенчә шул радио төзүчеләр белән аралаша иде. Язучылар союзында минем хәтеремдә андый ниләр юк. Гадел Кутуй безгә килә иде. Ул радионың дикторы иде. Салих Сәйдәшев килә иде безгә. Бөтенесе җыелып нәрсәдер сөйләшә иделәр. Менә Исмәгыйль абый килә торган булгандыр инде Хилалов. Исмәгыйль абый килә иде. Алар бик дус иде минем үгәним белән, Асия Измайлова белән. Чөнки Исмәгыйль абый ул мандолинчи иде. Алар бергә концертлар төзиделәр. Ул чорда бит инде радио татар мөхите өчен шактый ят әйбер. Әле ул 24нче елда менә Үзәк радио, Мәскәү радиосы да 24нче елда гына оешкан. Беренче тапшырулар башлангач, әйтик, авыл җирләреннән булсын, шәһәр җирләреннән булсын, ниндидер хатлар, ниндидер гаҗәпләнүләр, ниндидер ышанмаулар тулы хатлар да килә торган булгандыр. Анысы бар иде. Чөнки миңа сөйләде Зәйтүнә апа, Асия Измайлованың сеңлесе. Ул матурны җырлый иде. Үзе Рафакта укый иде ул. Бер вакыт ул сөйләде, техникумнан ниндидер бер авылга практикага киткән булган. Шул вакытта шушы авылга радио кертә башлаганнар. Халык анарга бер дә ышанмаган. Зәйтүнә апа сөйли, аны ничегәле шайтан эше дип, ярамый аны тыңларга дип сөйләгән иде. Төнне шушы радионы ватып ташлаганнарын. Бу кайтып инде әтиемә сөйләгән, менә шундый хәл дип, нишләргә? Әтием әйткән, син барында. Юк, син монда радио буенча чыгыш яса. Аннан яңадан анда килеп чык дип, бер-ике җыр җырлаган инде радио буенча. Аннан исемләрен әйтеп, обращение ясаган инде. Фәлән абзый, менә мин радио, мин Зәйтүнә. Шуннан яңадан шушы авылга килеп төшкән ул. Миңа ди, читтән генә баштан карый иделәр ди. Улмы икән, юкмы икән? Аннан яныма килеп, Зәйтүнә, син комсомолканы яңадан җырлап җибәр әле дип сорыйлар ди. Мин ирлап алдым ди, шуннан ничектер йомшардылар, ышана башладылар. Аннан ул радио инде бик зур бәйрәм шикелле һәр кич шунда утырып, әллә кайлардан килеп, шушы йортка кереп бер җирдә генә булган радио. 2-3 сәгать тыңлап утырганнар. Исемдә безнең өйдә шундый кичкенә генә детекторлы радиоприемник бар иде. Әтием бик ярата иде утырып шуны боргалап, әллә нәрсәләрне тотып алып, германияларны фәләннәрне. Ул башка илләрдән дә шулай кабул итә. Башка илләрдән кабул итә иде ул менә шушы кичкенә генә приемник. Төркияләрне, Парижларны тота иде. Ул вакытта һава да сафрак булгандыр инде, күрәсең, радио дулкыннарда әйбәтрәк йөргәндер. Шулай булгандыр шул. Менә сезгә рәхмәт. Сез шагыйрь Әхмәт Рәшитнең Шамил Усмановның кызы Айсылу Сагайдак белән әңгәмәсен тыңладыгыз. 1997 елгы язма. Инде Шамил Усмановның бер мәкаләсенә күз салыйк. Татар халкы укымышлылык ягыннан Россиядә беренче урында торса да, аның техник яктан белеме шактый ук түбән булуын онытмыйк. Шушы нәрсәгә бәйле рәвештә кызыклы, хәтта кайвакыт көлкеле хәлләр дә килеп чыккалый. Ерак авылларда яшәүчеләр радиодан ишетелгән авазларны берәр хәйлә, сихер дип кабул итәләр. Тавышның эфир аша килүенә шанып бетмиләр. Шамил Усмановның Кызыл Татарстан газетасында басылган «Я кем» дигән мәкаләсендә әнә шундый хәлләрнең берсе чагылыш тапкан. Сөннәтле бүреген бик шәпләп бастырып кигән, билен каты итеп буган, сары тунлы авыл егете радиостудиягә килеп керә. Кулында авыл советыннан бирелгән язу. Радио эшләре белән танышып килергә җибәрелә дигән. Әйдә, шишен, менә шунда утыр, 2 минуттан концерт башлана дигәч, тартынып як-ягына карана башлый. Берничә номер үткәч, тагын бүлмәгә чыга. Абзыйлар, мине авыл халкы шушы сезнең
радио белән танышып, артистларны күреп, тыңлап, аннары шушы радио аркылы бер-ике авыз сүз әйтергә кушканнар иде. Микрофон янына килгәч тә бик кат итеп тамак кырып ала. Мин Арча кантоны фәлән авылның Исмәгыйль Фәтхуллин булам. Агайлар, сез мине радио белән танышып килергә дип җибәргән идегез. Менә мин килдем. Бүтән җырчыларны, уенчыларны күрдем. Радионың үзе белән сөйләштем. Хәзер инде мин дә радиога ышандым. Сез дә ышаныгыз. Миңнәхмәт абзый, Мәрфуга абыстай дип авылда ышанмаучыларның исемнәрен тизә башлый. 4-5 көннән ул авылдан хат килә. Авылдашыбыз барып сөйләп кайткач, бүтән халык, картлар, карчыклар да ышандылар. Илдус Әхмәтҗан Шамил Усмановның «Я кем» дип исемләнгән мәкаләсен укыды. Кызыл Татарстан газетасы 1929 елның 29 гыйнвар саны. Күрәсез, ул елларда радио башта бюрократик киртәләрне, аннары хурафатларны җиңә-җиңә халык күңеленә таба юл яра. Һәм акрынлап радио тыңлау кешеләрнең көндәлек ихтыяҗына әверелә бара. Шамил Усмановның тууына 125 ел тулу уңайыннан сәхифәләр киләсе тапшыруларда дәвам итәчәк. Ә хәзергә без бүгенге чыгарылышны әзерләүчеләр Нәсим Акмал, Рамил Хидиятулла һәм Гөлназ Ибраһимова яңа очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.